Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучы туганнар. Туганнар дип эндәшәм. Икенче атнарәттән сезнең белән булу минем өчен зур вакыйга. Бу атнада да шулай ук матур җырларда кызынып, шәп клипларда йөзәргә әзер булсагыз, TMTV каналыннан аерылмагыз. Яшьлек тавышы тапшыруын башлыйбыз. Бу атнада безне матур җырлар белән бер рәттән матур клиплар көтә. Аларны караган вакытта җырчыларның үзләренә дә күз төшерергә онытмагыз. 11нче баскыч Валерий Назаров. Телефонда синең җитди тавыш, эш бетми күрешүләр сирәк. Эшләремне ташладым да очтым, яннарыңа мине көткән йөрәк. Йөрәк, йөрәк, әти йөрәге, бик көткән менә өчен. Тормыш баскычлары, барган саен кирәк икән. Яшәүләргә терәк икән. Әти йөрәгенең акыл ачышлары. Байлык бер көн аңа алданма, авырлыкта ир бул зарланма. Әйткәннәрең үрнәк сынауларда, киңәшләрең җавап сорауларда. Йөрәк, йөрәк, әти йөрәге, бик төккән менә өчен. Тормыш баскычлары, барган саен кирәк икән. Яшәүләргә терәк икән. Әти йөрәгенең акыл ачышлары. Яхшы кеше булсын иде диеп, тәрбияләп үстергән улым. Омтыламын, тырышамын әти, булыр өчен синең горурлыгың. Йөрәк, йөрәк, әти йөрәге, бик төккән менә өчен. Тормыш баскычлары, барган саен кирәк икән. Яшәүләргә терәк икән. Әти йөрәгенең акыл ачышлары. Йөрәк, әти йөрәге, бик төккән менә өчен. Тормыш баскычлары, барган саен кирәк икән. Яшәүләргә терәк икән. Әти йөрәгенең акыл ачышлары. Барлык кызларга хас булган матур киемнәр, үзенчәлекле образлар сайлауда артта калмый. Клипларында да сыйфат гел беренче урында булырга тиеш. Бу атнада 7нче баскычта урнашкан Лилия Мазитова клибын карап үтик. Соңгы вакытларда
Минем тормышымда неге нәрсәсәм дә каршылыклар килеп чыга башлады. Миңа ни эшләргә? Сезнең барлык проблемаларыгыз шишәр өчен сезгә хәлләрем минем яхшы, хыяллар минем якты дип яшәргә кирәк. Җәй бит ул киемнәр белән генә шикләнми. Җиләк җимеш җыю, чүп утау, рәхәтләнеп су коену. Булар барысы да җәй дигән сүзгә керә. Күздән яшьләр килә. Алга таба Илдар Идиатуллин. Йөрәк бергә типсә, бәхет өчен шул җитә. Тылсым булган бу хисләрне саклау кирәк ничек тә. Ләкин яралама гына, яндырма йөрәгемне. Белерсең әле аңларсың минем дә кирәгемне. Ләкин яралама гына, яндырма йөрәгемне. Белерсең әле аңларсың минем дә кирәгемне. Әгәр
Мөхәббәт ерак китә, бер-береңнән айырылу күңелләрне ут итә. Ләкин яралама гына, яндырма йөрәгемне. Белерсең әле аңларсың минем дә кирәгемне. Ләкин яралама гына, яндырма йөрәгемне. Белерсең әле аңларсың минем дә кирәгемне. TMTV каналында барган барлык клиплар һәм тапшырулар бары тик сезнең өчен чыга. Аларны күзәтеп, үзегез дә бәя бирә аласыз. Мин бәя биреп тормыйм, ә клипларны күрсәтәм. Каршы алыгыз, Римма Сафиуллина. Çıktın yollarıma, tatlı uylar bulup uraldın. Bәхет тауларына алып менгәч, бураннарга кереп югалдың. Сине көтеп чыгам озын юлга, тик бураннар гына кире бара. Кавыштырса кавыштырыр безне, бәхет тауыгын чакырып тора.
Җәй якынлашкан сайын студент вакыттагы сессиялар искә төшә башлый. Ул имтиханнарга әзерләнү, ятлау, онытулар, борчылулар хәзер сагынып кына искә генә төшерәсе кала. Барлык студентларга уңышлар теләп, алга таба сүзне Радик Галиевка тапшырам. Düşürmekçi күңелләрне, яшигел алыга карап, дошманыга түгел дуска да, булмый кайчакта ярар. Яшигәлле дөньяларның кадер-кәйләрен белеп, дөнья ямын күреп яшик, бергә елмаеп көлеп. Düşürmekçi күңелләрне, яшигел алыга карап, дошманыга түгел дуска да, булмый кайчакта ярап. Düşürmekçi күңелләрне, яшигел алыга карап, дошманыга түгел дуска да, булмый кайчакта ярап. Сез булмыйк һәм сезләргә сәлам бирик дусларга. Хәерле юл теләп калыйк күзен киткән кошларга. Düşürмекчи күңелләрне, яшигел алыга карап, дошманыга түгел дуска да, булмый кайчакта ярап. Düşürмекчи күңелләрне, яшигел алыга карап, дошманыга түгел дуска да, булмый кайчакта ярап. Яшигәлле дөнья матур, дуслык кадерен белеп, дус туганга саулык теләп, бергә елмаеп көлеп. Düşürмекчи күңелләрне, яшигел алыга карап, дошманыга түгел дуска да, булмый кайчакта ярап. Düşürмекчи күңелләрне, яшигел алыга карап, дошманыга түгел дуска да, булмый кайчакта ярап. Düşürмекчи күңелләрне, яшигел алыга карап, дошманыга түгел дуска да, булмый кайчакта ярап. Düşürмекчи күңелләрне, яшигел алыга карап, дошманыга түгел дуска да, булмый кайчакта ярап. Дошманыга түгел дуска да, булмый кайчакта ярап. Алтынчы баскычка килеп җиттек. Бу атнада анда безне шибәр җырчы көтеп тора. Димәк, озакка сузмыйча сүзне аңа тапшырырга кирәк. Каршы алыгыз, Эдуарда Магдиева. Яз булып эреттең, син мине наз тула, сулышта тереттең. Жылы сусаган, йөрәгем тилерде, нишләттең икән син, йоклаган күңелне. Наз тула сулышың, наз тула тыныңда, наз тула яз
ди берден әйтерсең язлардан серлелер кагылды жанымнан хисләрем моң булып агылды Настуга сулышың Настуга тыныңда Настуга язларым Наслыда жылыда Настугым жаныма Каныма тулана Өмірлік язым бұл Назым бұлғына Өмірлік язым бұл Назым бұлғына Клиплар белән бер рәттән безнең социаль челтәрләргә дә язылырга онытмагыз. ВКонтакте, Telegram сәхифәләре бары тик сезнең өчен эшләп килә. Сез языла торыгыз, ә мин сезне алга таба Илнур Юламановка тапшырам. Кәген ашынлап яратмаш Яратам деп миңа сайрадың Ялгыштырма, язмыштырма Әллә башкаларны сайладың Онытма да, сылытма да Ике йөрәк арасын Жаннардағы сагышларны Бәхет нурлы капласын Уфта деймә, юкта деймә Язмыштан узалмасын Теләсәң, теләмәсәң дә Мине оныталмасын Мине бирешер дип уйладылар Ятлар керде безнең арага Кыслалардың кайда кышлаганның Күрсәттем мин хәзер алырга Онытма да, сылытма да Ике йөрәк арасын Жаннардағы сагышларны Бәхет нурлы капласын Уфта деймә, юкта деймә Язмыштан узалмасын Теләсәң, теләмәсәң дә Мине оныталмасын Ялан мим да ачу йөрүтмим Көчле булып калдым хәзер мин Җырым белән кайнар хисем Таулар җимерергә әзер мин Онытма да, сылытма да Ике йөрәк арасын Жаннардағы сагышларны Бәхет нурлы капласын Уфта деймә, юкта деймә Язмыштан узалмасын Теләсәң, теләмәсәң дә Мине оныталмасын Теләсәң, теләмәсәң дә Мине оныталмасын Мине оныталмасын Матур клиплар дәвам итә. 4нче баскычка да менеп җиттек. Ә анда бүген Эльвир Габдуллин. Яшь җырчыга бары тик уңышлар теләп, аның клибын карап үтик. Ошып, базара бер көз җитте бит, әллә ялтып кайтабыз Мәскәүгә эштән алды. Нинди юл йорты инде ул? Ул да эшләткәнни. Ярар, аларса балыкка киттем.
чакларда Унутабыз хисләрне Икебез ике почмакта уздырабыз кичләрне Шундый матур айлы кичләр Бергә юлдыз санарлык Юкка узмасын гомерләр Сөюләрдә янарлык Шундый матур айлы кичләр Бергә юлдыз санарлык Юкка узмасын гомерләр Сөюләрдә янарлык Читкә карап чәй эчәбез Арада куе томан Татлы балда ачы кебек Кайнар чәй салкын сыман Шундый матур айлы кичләр Бергә юлдыз санарлык Юкка узмасын гомерләр Сөюләрдә янарлык Шундый матур айлы кичләр Бергә юлдыз санарлык Юкка узмасын гомерләр Сөюләрдә янарлык Сөю кадрен белеп яшик Узмасын ялгыз кичләр Булсын бары араларда Сөюле кайнар тисләр Шундый матур айлы кичләр Бергә юлдыз санарлык Юкка узмасын гомерләр Сөюләрдә янарлык Шундый матур айлы кичләр Бергә юлдыз санарлык Юкка узмасын гомерләр Сөюләрдә янарлык Юкка узмасын гомерләр Сөюләрдә янарлык Хәзер бераз гына җиддилек кертсәк була. Чөнки беренче эшлеккә дә килеп җиттек. Хөрмәтле яраткан ТМТV каналын караучы дусларым, каршы алыгыз. Бу атнада 3нче баскычта Илшат Хамадиев. Зөлфия, Алмаз. Ұзын сөздің қысқасы. Міне. Зөлфия нәрсе ол? Қоя.
Марсель, әйдә хәл итәбез моны. Марсель, минем танышларым бар, әйдә хәл Юк, итәбез. барып кайтам. Үпкәләтү җиңел, кичерүе авыр. Кайчагында мөмкин түгел. Аерылулар җиңел, кавышулар авыр. Кайчагында мөмкин түгел. Хыялны җимергәч, җаннарны кимергәч, син миңа, мин сиңа беркем түгел. Юлларда аерылгач, канатлар кайрылгач, син миңа, мин сиңа беркем түгел. Хыянәт ул җиңел, тугрылык авыр. Кайчагында мөмкин түгел. Алдаулары җиңел, ышандыру авыр. Кайчагында мөмкин түгел. Хыялны җимергәч, җаннарны кимергәч, син миңа, мин сиңа беркем түгел. Юлларда аерылгач, канатлар кайрылгач, син миңа, мин сиңа беркем түгел. Аралар üzülгән, өметләр киселгән, яшьләрең түгелгән, хисләрең изелгән. Хыялны җимергәч, җаннарны кимергәч, син миңа, мин сиңа беркем түгел. Юлларда аерылгач, канатлар кайрылгач, син миңа, мин сиңа беркем түгел. Юлларда аерылгач, канатлар кайрылгач, син миңа, мин сиңа беркем түгел. Беренче баскычка да күп калмый, ләкин аңа кадәр икенче позицияны игълан итәргә кирәк. Анда безне бүген Элина исемле кыз көтеп тора. Озак сөйләп тормыйм, сүзне аңа тапшырам. Каршы алыгыз, Элина Нишева.
Җиңүчене игълар итер алдыннан барлык клипларга тагын бер кат күз төшереп алыйк. Йөрәк, йөрәк, әти йөрәге бик теккән мәнәр өчен. Тормыш баскычлары, тормыш баскычлары. Хәлләрем минем яхшы, хыяллар минем якты. Тыя алмыйм йөрәгемне, хисләрем тулы бакты. Ләкин яралама гына, яндырма йөрәгемне. Белерсең әле аңларсың минем дә кирәгемне. Сине көтеп чыгам озын юлга, тик бураннар гына кире бара. Төшермикче күңелләрне, яшигел алыга карап, дошманга түгел дуска да, булмый кайчакта ярап. Сусаган йөрәгем тилерде, нишләттең икән син йоклаган гөлне. Anlatmada, sıvıtmada, iki yürek arasın. Canlardağı sağışlarını bәхет нурлы капlasın. Шундый матур, айлы кичләр, бергә йолдыз санарлык. Юкка узмасын гомерләр, сөюләрдә янарлык. Хыялны җимергәч, җаннарны кимергәч, син миңа, мин сиңа бер кем түгел. Юлларда аерылгач, анатлар кайрылгач, син миңа, мин сиңа бер кем түгел. Күпме еллар үтсен дә, яшермә хисләрен. Сүзсез мине аңласын, синең саф йөрәгең. Хәзер алкышлый башласагыз була. Хөрмәтле телевизор караучы дуслар, каршы алыгыз бу атнаның җиңүчеләре Рамил һәм Рамилә Хәйретдиновлар. Матур гаиләне чын күңелдән котлыйбыз һәм алга таба да бары тик уңышлар телибез. Күпмегенә назлы булсалар да, серебезне җилләр белмәсен. Мин бәхетле, бәхет шуша икән, бәхетемә күзләр тимәсен. Җилләр ишетерләр айлы төндә, мин яратам сине димәсин. Мин бәхетле әйтергә дә куркам, бәхетемә күзләр тимәсен. Язмыш җилләре дә йөрәкләрне сагыну сагыш белән телмәсен. Син минеке, минем бәхетем син, бәхетемә күзләр тимәсен. Җилләр ишетерләр айлы төндә, мин яратам сине димәсин. Мин бәхетле әйтергә дә куркам,
Бәхетемә күзләр тимәсен. Бәхетемә күзләр тимәсен. Эх, саубулашыр вакыт та килеп җитте. Бу атнага шуның белән шул. Сезнең белән мин Алия Ганиева булдым. ТМТV каналыннан аерылмагыз. Сез яшьлек тавышы тапшыруын карадыгыз. Пока-пока.